Питрәч районы Чита авылында Мишә ярларыннан чыккан. Менә бу авылның Сабан туе була торган мәйданы. Сабан туе будкасына ерактан гына күренеп тора, түбәсе генә. Безнең каршыда ДТ-75 тракторы. Су эчендә кабинасының өсте генә күренә. Арбасының да өсте генә күренеп тора. Менә шундый хәлләр. Менә монда иске машина да су эчендә калган. Менә шулай халык Мишәнең яр чыкканын карап тора. Менә монда авыл кешесенең бәрәңге бакчасы. Ул да су эчендә генә. Умарталарны читкә күчергәннәр. Умарталар торган булган. Менә шулай елга ярыннан чыккач шундый галәмәтләр ясый. Җәй көне алай киң түгел, тар гына ага торган елга. Матур инде, диңгез кебек. Ләкин халыкка мәшәкать өсти. Монда. Әйе. Ә ник шулай калгансыз, Кыбыр апа? Менә артканны беләбез бит инде, куркыныч бит инде. Артмаса сөенәбез. Менә. Менә монда хәзер артса хәзер менә бит инде. Артмаса сөенәбез инде. Бу кайчан керде бу су? Бүген төнлә. Бүген төнлә менә. Көтмәгән идегезме бер көндә? Бер төндә керде. Юк, болай булганы юк. Менә ничә ел мин монда төшкәнемә, болай иттереп риска су кергән бер штаб күрәм. Ничә ел монда хәзер? 30 38 ел. 38 ел монда төшкәнемә. Әле сез яңгыр яуса тагын ничә булыр дип куркасыз? Яңгыр яуса, күтәрергә, может, менә хәзер 3 көн яңгыр вообще әле. Менә шул куркыта. Куркыта инде. Аллага тапшырдык. Әле бу сеткалар вообще күмелә, әле әле нигә раз итә, бу сеткалар күмелмәсә, менми инде. Куркыныч ярамый. Бу сетка безнең 2 метр микән, Миннур? 2 бар булар әмма? 2 бар бар. 2 метр бар, менә. Метр, метрдан артыгын күмел инде. 2 метр бар бу. Бу бәрәңгене ничек утыртасыз инде? Монда без бәрәңге утыртмыйбыз инде, ха. Яшелчәләр утыртабыз дигәндә, бәрәңгене утыртмыйбыз хәзер монда. Техника күп бит, җөрергә кирәк. Читенме су яр буенда яшәү? Куркыта инде, куркыта. Куркыта. Менә җиде хайваннарга керде былтыр. Быел әле хайван юк пока менә. Җәй көне рәхәт дисез бит. Җәй рәхәт шул. Җәй рәхәт. Ник рәхәт? Яшеллек бит. Чыгасың, әнә әрәмәсе, төшәсең су буена. Рәхәт җәй көне. Язы куркыта. Шул. Куркыта дип барып өен урын алыштырмыйсыздыр? Юк, алмаштырасы килмәй. Китәсе килми. Китәсе килми, юлым. Рәхәт. Бик тыныч урын бу безнең. Килгәнгә үкенмим, бик тыныч, рәхәт. Шул язы гына бар инде. Әйе, 38 ел монда төшкәнгә. Инде эт тә бар, менә су астында калмасын инде. Эт тә ята балакаем. Шул. Бу арба бит бу симе су эчендә калган. Әйе. Тәгәрмәчле булгандыр инде. Әйе. Тагын бер арба.